Бүгін тамыр айырыуса шаулап гөрләп тора. Несін тейгізмесі кеккәсің бара Тау-Тау хабар тапшыруына яңы алып барусылар эзләйбез. Біріһеннән біріһе ақылы, үткір, зирәк кызлар егеттер йыйылган бында. Кастингка килүселәр арасында мәктәп укучылары ла, студенттар да бар. Уларның барыһы ла оста журналист булу теләге менән яна. Тау-Тау хабар тапшыруында яңалыктар еткерергә теләй. Һинең уйлавыңса, Тау-Тау хабарның алып баручысы ниндәй булырга тиеш? Минең уйлавымса, Тау-Тау хәбәрнең алып баруысы ул алсак, һәр вакыт елмаеп торган һәм кешеләр менән ихлас аралашкан кеше булырга тиеш. Кастингта иң авыры нимә булды? Кастингта миңа авыр һораудар булмады, барыһына ла яуап бирә алдым дип уйлыйм. Кастингка килүселәрне тамыр кылас яйып каршы алды. Дусларыбыз зур якты студияга инеп, үзләре менән таныштырды. Бында тәҗрибәле режиссер һәм мөхәррир агай-апайларыбыз буласак алып баручыларның телмәрен, камера алдына үзен тота белүен тикшерде. Был һөнәрдәр кызлар егетләр өчен бер дә авыр булмаган дип уйлыйм. Чөнки был һөнәрне үзләштерергә күптәр баласактан хыялланган. Һинең уйлавыңса, Тау-Тау хабар алып баручысы ниндәй булырга тиеш? Минең уйлавымса, Тау-Тау хәбәр алып баручысы ул бик шатлыклы кеше булырга тиеш, ул бер гасында күңелле кеше булырга тиеш дип уйлыйм. Тамыр телеканалының ниндәй тапшыруларын яратып карайсың? Тау-Тау хәбәр, Сулпылар һәм Сәңгелдәк. Тау-Тау хабар тапшыруы 8 ел туры эфирда тамашачыларны кызыклы, мавыктыргыч хәбәрләр менән таныштыра. Бында эшләү һәр яшь журналист өчен шәп мәктәп. Бында үсмерләр сюжет төшерергә, үзләрен камера алдында тотырга, интервью алырга өйрәнә. Кыскасы, бар яклап та осталыкларын үстерә. Ә иң мөһиме журналистика һөнәренең бар серләрен аса. Әйткәндәй, кастингка килүселәр Тамыр каналының тапшыруларын яратып карый икән. Ни өчен журналист булырга хыялланаһың? Мин ошын тормышта булган төрле кызыклы хәлләр ортаһында кайнап яшәргә теләйм. Телевидениедән тыш нимә менән шөгыльләнәһең? Мин телевидениедән тыш спорт менән шөгыльләнәм, төрле шигырьләр ятлыйм. Яңа алып баручылар менән Тау-Тау хабар тапшыруында танышырбыз. Шуңа күрә эфирларны калдырмай карагыз. Айсулпан Файзуллина, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хабар өчен.